Обычно эльгерейди. Алып сразу ашыйбыз да, анан соң урына помидор тутайдык. Помидорларны инде теплицага гына түгел, тышка утыртсаң да була, ди Эльмира ханым. Бик кыстатып кына килгән яз соңгы берничә көндә туфракны җылытты. Шуңа күрә 3 көнлек чәчкән үләннәр дә менә дигән булып шытып киләләр. Җирнең җылылыгы кирәк бит инде. Менә ул ашыгалар, бәрәңгене иртә утыртабыз дип инде. Ә ул бары бер уланда туңып кына ята. Җир чөнки ул әле җылынмаган була. Шуңа күрә 1 майда утырсаң да, майның 15ләрендә утырсаң, алар бер вакытта тишеләчәкләр. Лучше соңга иртә утыртмаска. Җир өлгергәч кенә. Минвәлиевларның бакча белән кызыксына башлауларына 5 кенә ел әле. Эшли өйрәнәбез, ди Эльмира ханым. Менә бу сарымсак түтәлендә үз тәҗрибәләренең нәтиҗәсе дияргә мөмкин. Безнең сарымсак бу ел уңда, Аллага шөкер. Чөнки аның бөтен неен туры китереп эшләдек. Былтыр безнең ул астай сарымсакның түтәлен күтәртеп эшләргә кирәк. Ул язгы суны яратмый. Анда су торырга тиеш түгел. Ул күтәртелеп торырга тиеш. Анан капладык инде без аны. Менә шундый матур гына сарымсагыбыз бу ел булды, Аллага шөкер. Без помидорлар тызлыйбыз, кыярлар бик яратабыз. Сарымсак кыш буе ашыйбыз үзебезнеке. Ә менә Наиля Шамсетдинованы Нептун бакчачылыгының агабие дияргә була. Монда бакча алганына 30 елдан артык инде. Бакча көч биреп торучы урын ди ул. Моның өчен 4 соты җир җитә икән бит. Бакча бик зур эш инде ул. Эше дә күп, файдасы да бик. Менә миңа 84 яшь. Бакча булмаса, әле кучан тегендә китәдер инде. Бакча выручать итә, конечно. Хәл булмаса да эшлисең. Ана минем 1 минут эшлим, 2 минут жал итәм. Бүген